Исәнмесез, кадерле укучылар, татарча онлайн мәктәптә чираттагы физика дәресләренә рәхим итегез. Узган дәрестә без сезнең белән сөйләшеп үттек җисемнәрнең үзара тәэсир итешүе турында һәм көч күренешләре турында. Шул ук вакытта, әгәр дә әйләнә-тирә дөньябызга игътибар итсәк, җисемнәрнең үзара тәэсир итешүе нинди көчләрнең нинди юнәлештә тәэсир итүенә генә түгел, ә кайсы бер очракта аларның нинди мәйданга тәэсир итүенә дә бәйле икәнен күрә алабыз. Мәсәлән, кар өслеге буенча барган кешене карасак, әгәр дә ул махсус җиһазлар файдаланмый икән, ул карда батачак. Шул ук вакытта, әгәр дә аның аякларында чаңгы булса, кеше кардан батмыйча ирекле йөри алачак. Шул ук күренешне без күзәтә алабыз, мәсәлән, кадак капканда да. Кадакны очлы ягы белән берәр өслеккә кагып кергән очракта, ул шактый җиңел бу өслеккә үтеп керәчәк. Шул ук вакытта, кадакны бу өслеккә икенче ягы белән кагып кертергә тырышып карасак, моның өчен безгә шактый күп көч куярга туры киләчәк. Өслеккә перпендикуляр тәэсир итүче көчнең бу өслеккә чагыштырмасы басым дип атала. Ягъни басымны исәпләп табу өчен без куелган көчне шушы мәйданга бүләбез һәм әлеге зурлыкны француз галиме хөрмәтенә Паскаль дип кабул иткәннәр. Физик җисемнәр ясаган басымны арттырырга яисә киметергә теләгәндә, гадәттә таяну мәйданын я арттыралар, я киметәләр. Мәсәлән, авыл хуҗалыгында шулай ук кеше үтә алмый торган төрле сазлыклы җирлекләрдә файдалана торган транспорт чараларына игътибар итсәгез, аларның тәгәрмәчләре гадәттә зур, киң, яисә алар инде сип ярдәмендә хәрәкәт итәләр. Шуның аркасында әлеге транспорт чараларының авырлыгы менә шушындый зур мәйданга бүленә. Нәтиҗәдә алар ясаган басым кичкенә килеп чыга. Шул ук вакытта без кисә торган һәм тишә торган үзебезнең әсбапларыбызны карасак, алар очлы һәм үткен була. Нәтиҗәдә аларның бүтән өслекләргә ясаган басымы зур килеп чыга һәм нәкъ шуның аркасында алар инде бу өслекләргә тишеп яисә кисеп үтеп керә алалар. Басым күренеше әлбәттә ул каты җисемнәргә генә түгел, ә мәсәлән сыеклыкларга һәм газларга да хас. Шул ук вакытта әйтергә кирәк, мәсәлән газлар барлыкка китергән басым әз генә башка сәбәпләр аркасында барлыкка килә. Мәсәлән, газ тутырылган савытны күз алдыбызга китерсәк, аның эчендә шушы газны тәшкил иткән молекулалар даими рәвештә хәрәкәт итеп торалар, бер-берсенә бәрелешәләр. Шул ук вакытта алар әлбәттә шушы савытның стеналарына да бәрелеп торалар. Шулай итеп, савытның стенасына ясалган басым газ молекулаларының шушы савыт стенасына даими рәвештә бәрелеп торуы нәтиҗәсендә барлыкка килә. Газлар ясаган басымны да төрле ысуллар белән арттырырга һәм киметергә була. Иң беренче ысул ул әлбәттә температура. Әгәр дә газның массасы үзгәрешсез булса, температураны күтәргән очракта аның молекулалары зуррак тизлек белән хәрәкәт итә башлаячак. Нәтиҗәдә аларның шушы савытның стеналарына ясалган тәэсире тагы да артачак. Ягъни газның басымы да арта килеп чыга. Әгәр дә без газның температурасын киметәбез икән, кире хәл күзәтелә. Ягъни молекулалар әкренрәк хәрәкәт итә, нәтиҗәдә газның басымы да кими. Газ басымын үзгәртүнең тагын бер ысулы ул күләмне үзгәртү, ягъни без газны кыса һәм киңәйтә алабыз. Газны кысу нәтиҗәсендә без аңлыйбыз, кичкенә генә күләмдә тагы да күбрәк сандагы молекулалар тупланган килеп чыга. Нәтиҗәдә шушы савытның стеналарына бәрелүче молекулалар саны тагы да арта, ягъни газның басымы тагы да арта. Каты җисемнәрдән аермалы буларак сыеклыкларда һәм газларда алар ясаган басым аларга тәэсир ителгән көч юнәлешендә генә түгел, ә бөтен юнәлештә дә тигез рәвештә тарала. Моны исбатлау өчен без кичкенә генә тәҗрибә дә ясап карый алабыз. Мәсәлән, савытка тутырабыз су, анда беренче тишекләр ясыйбыз һәм савытны кысабыз. Нәтиҗәдә әлеге тишекләрнең кайда урнашуына бәйсез рәвештә аннан сыеклык бер үк төрле көч белән атылып чыгачак. Сыеклыкларда һәм газларда барлыкка килгән басым һәрбер юнәлештә, һәрбер нуктада бер үк төрле таралу күренешен Паскаль законы дип билгеләгәннәр. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, тәүге дәресебездә без янә бер физик күренеш белән, басым күренеше белән танышып үттек. Басым күренеше хас каты җисемнәргә дә, сыеклыкларга да, газларга да. Киләсе дәресләрдә без әлеге физик күренешләрне тирәнрәк өйрәнергә тырышырбыз. Бүгенгә исә дәресебезнең беренче өлеше тәмам, практик өлешкә күчәбез.